Хәзер сәнгать темасына күчәбез. Узган атнада Камал театрының баш режиссеры Фәрит Бекчәнтәевкә халыкара Станиславский премиясын тапшырдылар. Театр өлкәсендә бу иң авырлы бүләкләрнең берсе. Бекчәнтәев белән берәттән Британия артисты Джуд Лоу, Марк Захаров, Лия Ахиджакова кебек дөнья күләм билгеле шәхесләр да алды. Тантана вакытында Камал театры һәм аның баш режиссерына бирелгән бәя исә калган. Әйдәгез, билгеле Россия театры белгече Качалов оныгы Алексей Барташевич әйткән сүзләрне тыңлыйк. Театр Бекчәнтәева – это самый татарский из европейских и самый европейский из татарских театров. Бу Камал театрына бирелгән бәя. Аны Фәрит Бекчәнтәев инде 16 ел җитәкли. 40-тан артык спектакль куелган. Кайвакыт Бекчәнтәевне татарлыктан китеп театрны артык европалаштыра дип тә тәнкыйтьләр, ләкин әйтергә кирәк. Татарның иң яхшы драматургиясе үрнәкләрен, шул вакытта дөнья классикасының әсәрләрен бүген Камал театрында күрергә була. Бекчәнтәев феномены ул нидән гыйбарәт? Монда театрга килүгә үк ниндидер рух өзіден өзі көтерілі. Чөнки мен айттым бит, мен монда өстем артистлар белән очрашканда 50%-тан да күбрәк минем шәкертләр. Шуңа күрә театрга килүгә үзеннән үзе ничектер күтәрелә рух. Алар бу дөньяга бары тик кара эшләр кылырга, кырырга, ватырга, җимерергә дип килгәннәр. Нигә мине сайлаганнар? Бишура сезнең өчен нәрсә ул? Юлбашы. Теге кул чабып кабул итмәделәр. Ол өзенчә ниндидер эксперимент иде. Ниндидер бишура, ниндидер кем ул бишура, кеше түгел. Мен әйткәннәр иде. Бу хәтле зын паузалар ясама инде, пожалуйста, тамашачы карамас. Гаҗәеп хәл. Нәкъ менә шул паузалардан да 10 минут бер нәрсә бер нинди хәрәкәт юк, сәхнәдә тып-тын нәкъ шуны карап торалар. Фәрит бөтенләй икенче төрле режиссер. Ул беләсезме, ул менә тонкий режиссер. Ул менә үзенең әсәрләрен, менә бөтенләй аңлашылмый торган әсәрләрне ул кайда Чехов мәсәлән, я булмаса анда Шекспир, я башкаларны ул шул кадәр үрелдереп нечкә итеп эшли. Әйбәт, аның режиссурасы ул менә бүгенге көндәге зур режиссерлар исемлегендә дип уйлыйм мин Фәритне. Җәеп уйланып була ул ничектер икенче төргә. Театрда бер китап укыйм. Я кайткач, бер китап укыйм, Монда китап укыйм. Өстәл китабы нәрсә сезнең иң яхшы, иң яраткан китабыгыз? Алай әйтә алмыйм. Худайга ышанасызмы? Шанам. Син биредә бөтенләй кыргыйланып барасың. Йонфосны Россиядә бик сирәк куялар һәм без беренче театрлардан берсе булдык. Фәрит абый ул ниндидер менә дөрес сүзләр әйтә белә. Һәм син шундук кабынып китәсең, шундук аңлый башлыйсың кебек нәрсә эшләргә кирәклеген. Тамашачы үзгәрде. Тамашачы хәзер шуның ул тели, аның таләпләре шул яңалык булсын. Чөнки чыннан да дөнья шул хәтле хәзер ачылды. Я гизәләр, сез шын акчаларым монда гына ятып торыгыз. Калфагын төшердем кулдан, үзгәртеп коручыларын күз алды. Әтәч меңгә читәнгә дә бүгенге заманны тасвирлаган спектакльләр, пьесалар юк мы? Нинди проблема? Минемчә пьесалар барыбер ничек кенә әйтсәк тә ул артта кала. Драматургия барыбер алдан чаба алмый һәм минемчә бүгенге көнгә менә ул языла бүген. Ләкин ул бүген үк уже актуаль булуы мөмкин түгел. Заманасы шул хәтле тиз үзгәрә. Татар драматурглар арасында иң яхшы төп эш авторын кемне атарлыгыз? Илгиз Зәйниев, шуннан менә Мансур Гыйләҗевнең без яңа әсәренә тотындык, эшли башладык. Әлбәттә Зөлфәт Хәким. Камал театрына, нәкъ менә татар театрына тугрылыкны саклау мәсьәләсе борчый беренчедән. Икенчедән, әлбәттә, Европа, бөтен дөнья театры буласы килә, ул җитәкләгән театрның бер нинди теге провинциаль, бер ниндидер җирле театр буласы килми аның. Ике ут арасында ул иҗат итә. Лауреат премии Станиславского Фариту Бекчәнтәеву. Алтыннан менә бу бриллиантлар. Дүрт бриллиант. Шушы Станиславский премиясын алгач нинди хисләр бизәп алды? Әйтәм, нинди бәхетле кеше икәнмен. Мәскәүләрдә калмадым, Татарстанга кайттым, монда эшли башладым. Ничек тә булса Мәскәүдә калып,
бүтін кішімні сарыф итеп, шунда шулай итеп пішірсәм, менімше бір нәрсе де болмас еді.